1974 елның 1 яз көнендә безнең иң якын һәм кадерле кешеләребез, газиз әти-әниебез, яраткан әби-бабабыз Кадырмятовлар гаиләсе Камил Абдуллович һәм Рәйхана Халимовнаның кызыл туйлары булган. Дип башлана безнең тапшыруга килгән котлау сәламе. Аны безгә җылы теләкләргә үреп Рәйхана ханым, яраткан уллары Ренат, тормыш иптәше Альбина, оныклары Руслан, оныклары Регина, тормыш иптәше Ирек, оныкчалары Кәрим, оныкчалары Зарина, Самира, Бибиковлар, Галяповлар, Шайдуллиннар гаиләләре язган. Шатлыклы да, горурлык тудыра да торган бәйрәм бүген безнең гаиләгә ишек шакый. Алтын туй белән котларга керешер алдыннан әзрак истәлекләргә бирелеп, әби-бабабыз, әти-әниебез турында сөйләп китик. Камил Абдулла улы Кадырмятов 1953 елның 7 мартында Барыш районы Тимошкино авылында атаклы механизатор гаиләсендә якты дөньяга аваз сала. Кечкенәдән үк техника ярату сәбәпле башлангыч сыйныф укучысы буларак ул әтисе янәшәсенә тракторлар, комбайнлар төзекләндерер өчен ашкынып ярдәм итәргә йөри. Үсә төшкәч инде үзе дә бу техника артына утырып эшли башлый. Хәтта мәктәп укучысы булса да урак чәчү өстендә катнаша. Шуңадыр, аның яратып эшләгән эше өчен күп төрле дәрәҗәдәге рәхмәт хатлары һәм почет грамоталары да бар. Әтиебез гаилә терәгенә бик тиз әйләнә. Аның хакында район һәм өлкә күләм газеталарында күп тапкыр мәкаләләр бастырылып чыга. Мактаулы егет мәктәптән соң армия сафларына алына. Илебез алдында булган хәрби бурычын намуслы килеш үтәп кайтып, Кабат колхозда эшләвен дәвам итә. Нәкъ шунда ул үз мәхәббәте, газиз әниебез һәм әбиебез Рәйхана Халимовнаны очрата. Әнкәй 1953 елның 20 сентябрендә Чувашия Республикасы Батырево районы Ерак Утрау авылында якты дөньяга аваз сала. Әлеге авылның 9 еллык мәктәбен тәмамлап, Ульяновск өлкәсенең Чырдаклы районы Поповка авылына күчеп кайта. Шунда ул хезмәт юлын сыер савучы булып башлап җибәрә. Күпмедер вакыт узгач, әтиебезнең туган авылына килеп, тегү фабрикасына эшкә урнаша. Эшләгән дәвердә тулай торакта яши. Талантлы, булдыклы егет белән танышып, озакламый кияүгә дә чыга. Яшь пар күп тә узмый Кабат Поповкага күчеп китеп, анда үз тормышларын барлый башлыйлар. Кадерле әнкәй һәм әткәй, еллар узган саен, әти-әни кадере тагын да кичәя, йөрәкнең иң түрендә урын ала икән. Бүген сезнең парлы тормышыгызның алтын туе, еллар сынавына бирешмәгән, олы мәхәббәтнең, хөрмәт, ышанычның чагылышы булган матур көн. Ярты гасыр гомер бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Үткәннәре матур, бүгенге көннәре бәхетле, киләчәкләре өметле аларның. Бер тамчы суны икегә бүлешә белә торган зирәк акыллы, күз карашларыннан бер-беренең йөрәк авазын тоемлы алучы сизгер күңелле, без балаларының шушы көндә дә иң зур таянышы булган иң кадерле кешеләребезсез. Сөеклеләребез, алтын туегыз белән котлап, сезгә бер-берегезгә таяныч, терәк булып, йөрәкләрегездәге җылы хисләрегезнең олыгайган көннәрегездә дә тагын да кайнаррак булып, алдагы көннәрдә дә пар канатлы, тигез пар булып, балалар һәм оныкчаларның игелеген күреп, тагын озак еллар бергә гомер кичерүегезне теләп калабыз. 50 ел кулга кул тотынып, пар былбылдай тормыш итәсез. Авыр чакта аумас терәк булып, гомер йомгакларын сүтәсез. Ә без сезгә карап сокланабыз, ихтирамлы сезгә карата. Лаек парларның сез иң гүзәле, сезне күңел шуңа ярата. Гомер буе язсын иде безгә әти, әни диеп дәшәргә. Кайгы күрми, бәхет, шатлык белән бергә озак яшәргә. Хөрмәтле Кадырмятовлар гаиләсе, матур туегыз мөбарәк булсын. Алда бик күп башка туйлар каршы алырга язсын. Ә хәзерге җырны сезгә багышлыйбыз. Look
düşse yoktan iş barmasa iyisiga düşe eti sözleri gül şad bulup yaşarga dünyada yerden ide eni ürünedi rahmet singati rahmet singani ustedes keşeyteges bizning umishsizga qarshi kuch izdasin baxtiga ko'milsin kunigis bizning umishsizga qarshi kuch izdasin baxtiga ko'milsin kunigis yaşar biz sizni quvondirib siz bit bizga ko'pni berdigiz o'zigiz qurgan motor uyalarda tegizgina g'amir itigiz o'zigiz qurgan motor uyalarda tegizgina g'amir itigiz rahmat singati rahmat singani ustirdigiz keşeytegiz bizning umishsizga qarshi kuch izdasin baxtiga